Бу району вәкилләре Новосибирскида Сабан туйын уздырды. Делегация Сибирде яшәүчеләргә бәйрәм уйыштыру өчен 1000-нән артык чакрым юл үткән. Кунаклар арасында район җитәкчелеге, артистлар, халык осталары бар. Бу районны Сабан туйларына Мәскәү өлкәсе, Волгоград, Ульяновск шәһәрләрендә үткәргән инде. Ә менә Сибирнең көньягында аның ничек бәйрәм итүләре турында хәбәрчебез сөйли. Milli ahanglar vatandan читтә, Сибирлеләр күңелендә дә яңгырый. Аларның тамырлары Татарстаннан, Новосибирск һәм күрше өлкәләрнең йөзләгән халкы Сабан туйга җыелды. Сибиргә Сабан туй бәйрәмен буа делегациясе алып килде. Бәйрәм кунаклары милли уеннарда бик теләп катнашты. Алар капчык белән сугышу, кашыкка йомырка салып йөгерү, аркан тарту, көрәштә бил алышты һәм чүлмәк ватты. Сибир халкына Татарстанның музыкаль сәламен танылган җырчы Мөнир Рәхмәев тапшырды. Быел Сабан туй Россиянең 56 субъектында һәм 30 чит илдә үткәрелә. Сабан туйыбыз Новосибирск шәһәрендә дә әйбәт кенә матур үтте. Сабан туйының зур миссиясы, фундаменталь миссиялар ярга кирәк. Ул безнең халкыбызны кайда таралган булса да татарлар берләштерә, халыкара элемтәсен ныгыта. Яхшы эшләгән кеше яхшы ялда итә белә. Шуңа күрә буадан килгән делегация Новосибирскида мәдәни чарадан тыш эшлекле программада оештырды. Презентовали им свой город, презентовали промышленную площадку, такие созданные условия для того, чтобы привлечь их на свою территорию. Очрашуда импортка бәйлелек һәм импортны алыштыру проблемаларын күтәрделәр. Кече һәм урта эшкуарлык объектлар үсеше турында эшлекле сөйләшү узды. По результату этой встречи могу сделать вывод, что в Буинском районе Татарстана делается все необходимое для развития субъектов малого и среднего предпринимательства. Алга таба ике якта тәҗрибә алмашу дәвам итәчәк дип килештеләр. Вадим Струминский, Ләлә Зайнуллина, Азат Сөнәгатов, Гакил Камальтинов, Татарстан яңалыклары, Новосибирск.